Qanatlы ат сыйган жаны белән авыл йөгерә атлар каршына. Сабан туйда чапкан малкайларны сөлге белән халкым каршыма. Җилдә җитез җилбер яллы атлар, муеннары аккыш муена, изге йыла көчсен ашыр өчен атлар чыга сабан туена. Җилдә җитез җилбер яллы атлар, муеннары аккыш муена, изге йыла көчсен ашыр өчен атлар чыга сабан туена. Атлар уза майдан уртасына, беренчисе оннан башкалар. Алмачуар кара туры атлар, җилбер яллы җирән башкалар. Җилдә җитез җилбер яллы атлар, муеннары аккыш муена, изге йыла көчсен ашыр өчен атлар чыга сабан туена. Ялларына бөдрә башын иеп, йөгрек аттын куа бер егет. Бу дөньяда без бит үзебездә, бәйгеләрдә чапкан ат Бергенә кыз! Алкышлыйбыз җәмәгать чайдакны! Әйдәгез, сезнең Фортанова комиссиягә Гыймазетдинов Мансин абыйның апасы Рима апа, Рима Җилпак кызы исемендәге приз белән бүләкләнде. Аны тапшыра Лилия Рәшит кызы Мөнирова. Хәзер инде 3нче урынны әйтеп китәбез. Бу безнең шагыйрь Рәсәтнең авылының почетный гражданины Гыймазетдинов һәм Бүләкләр бүләкләр. Бүләкне безнең Рәмзи апа тапшыра. Мансур Талпинов нәселе премиясе белән бүләкләнгән сертификат. Талпиннар алар авылда күп санлы Калимуллиннар гаиләсе нәселе. 3нче урында безнең Валиев Юлка. Атлар килә чабыш атлары. Шулай ук Красноярск краенда яшәүче авылдашыбыз Латыпова Кәмия апаның махсус призы мотор костюмал. Аны туганы Рәмзи апа тапшырды. Махсус бүләге тәшәккүр итәбез. Инде безнең бүләкләр тапшырылды, хөрмәтле дуслар, һәрбер атка, һәрбер җайда каши күңелдән киләчәктә дә 2нче елларга да шулай матур итеп килергә язсын дигән теләк белән аларны тагын бер кат почет, круг почет ясатабыз да. Майдан буйлап һәм инде 2нче сабан туйларда көтеп калабыз.